Казанда печән базары үтә. Мин дә бүген килдем шушы чарага. Татарларда шулай дип әйтәләр. Менә мин шундый шундый чарада булдым һәм мин анда 100 һәм бер танышымны очраттым. Ягъни минем анда танышларым шулкадәр күп дип әйтәләр. Һәм мин дә бүген эксперименталь рәвештә печән базарында 100 һәм бер танышымны очратырга дип килдем. Киттек! Бер. Бер. Һәм хәзер беренче номерлы Роза интервью ала. Кичерешләрең белән. Печән базары ул чынлыкта да бик кызыклы чара. Һәм мин аны бүгенге көндә бик кирәкле чара дип саныйм. Аеруча яшьләр өчен. Чөнки монда дизайнерлар да үз киемнәрен, үз эшләгән әйберләрен тәкъдим итәләр. Мәсәлән, мин бик теләп киеп йөрим. Менә миндә дә күрәсез, читекләрдә, калфакларым барысы да бар. Ике. Тагын бер, ике, өч. Ике. Һәм бу номер өч. Мин өченче, әйе. Юк, бу туры эфир түгел. Зарина, син дүрт. Безнең Бәбинур кайда? Безнең Бәбинур үзебез белән. Кулыбызда гына, әйе. Бәбинур бишенче һәм Сез танышлармы Алия соң, сез алтынчы. мәллә? Без Бәбинур белән интернетта танышбыз, әйе. Сәлам. Җиде. Җиде. Сигез. Җиде. Сигез. Рашат, сәлам. Сәлам. Тугыз. Тугыз. Тавышны куй катырак. Тавышны куй катырак. Аха. 2007. Мин ардым, мин бүген йокламадым. Тәбрис, Симфония сәлам. А, Татар-информ? А кая безнең кем снимать должен менә отчетник? Мин алар белән Без- сөйләштем уже. Сәлам. Туры Ун, трансляция. ун, ун. Ун? Ун, әйе. Ун. Просто ун. Цифр 10, понятно? Ten, ten, ten. Что здесь? Генә сатмый, күлмәкләрен салмый, күбесе түзалмый. Беренче. Син икенче, ике тапкыр беренче. Чөнки син батыр һәм батыр егетләр ике тапкыр беренче була, әйеме? Сәлам. Фидан, тукта, тукта. Сәлам, ничек хәлләр? Унике. Син 13. Луиза 13-нче. Миңа туксан вообще туры килә. 14-нче. Һәр монда дизайнерлар арасында танышлар булачак. Эльза, сәлам. Ничек хәлләр? О, Гүзәл, сәлам. Турыдан туры эфир түгел бу видео. Эльза, син 15, 15, 15 яме? 15. Гүзәл, син 16. 16. Сәлам. Тукта, тукта, Зилә. 17. 17. 17. Сәлам. Кем монда басып тора? Прямой эфир, да. Юк, бу прямой эфир түгел, бу видео. 18. 18. 18, әйе. Бу Римма Төмәннән килеп җиткән печән базары өчен. Әйе, махсус. Махсус. Тра-ля-ля-ля-ля, чәчәкләр атсын, лалә. Бу Айсылу 19, син 19-нчы. Егерменче кеше табылды. Син мине күргән. 20. Венера 20-нче. 20, 20. Тагын 80 кеше кирәк. Мин үз алдына да китә алмыйм, мин аларны кая булса табып бетерәм. Ну, чөнки 80 ул бик күп. Рөстәм килә. Рөстәм, Рөстәм, Рөстәм. 21. Тукта, тукта, тукта. Тукта. 21, 21. Чөнки син 21-нче, беләсеңме? Сәлам, 21. 79 гына калды. Всего лишь. Гөлнара, сәлам. Сәлам, Әлфия. Син 22-нче. 22. Әйе. Казан сөлгесе дип атала. Мин сусадым. Инстаграм лайв? Юк, бу почти Инстаграм лайв. 23 Айдар, Ләйсән 24. Килегез, Килегез, килегез. Календарь. Әдилюш, привет. Привет, Афия! Да, да, да. 25. Дусларым, дус ишләрем, эх, дусларым, дусларым, ла, дусларым, дус ишләрем, сез дусларым. Бу татарча casual. Айгөл һәм ул 26. Айгөл, сәлам. Сәлам, хәлләр. Син Ринат. Ул Ринат? Нигә Рамиль? Беләсеңме нигә? Ул минем телефонда никтер Рамиль дип сохранен. Я сама. Это прикол? Мин аңа бүген әйтәм, Рамиль, прикинь, ул миңа әйтә, мин Ринат говорит. Син Ринат. Мин беләм, син Ринат икәнен. Һәм син 28? Юк, син 28 ме? 27. Мин синең исемеңне атаган кебек саныңны тоже беләм. Әйтергә Син 27-нче. Әйт. Һәм әйтергә мөмкинме бер факт? Аның машинасы ул кечкенә Татарстан. 28, 29. Илшат абый, хәлләрегез? Популяр блогерлар. Почти. Булачак, Әлфия булачак. булачак. Булачак 1 миллион. Һәм мин чипсы ваннада керәчәк. Юк, син инде кыстыбый ваннада, кстати, там, Ваннада. Чәк-чәк. Һәм ярдәмгә Ленар Мөхәммәдиев Да, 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 ул миңа Америкадан сәламнәр. Главное, Ленарга сәлам. хотела просто отмахаться. А вот нет. Мин сусадым һәм мин хәзер су алырга барганда 30-нчы танышымны очратырга тиешмен. Син һәр вакыттагыча милли. Син 30-нчы. А, юбилей. Сусадым, кайдан су алырга була? О, чишмә су алырга киттек. Наил, сәлам. А, сәлам. Ничек хәлләр? Әйбәт, синең. Вот, привет. Әйбәт. Хәзер бер сан гына әйтим әле. 31. Салават. 32. Ләйсән монда түгел. Ура! Безгә чишмә суы кирәк иде как раз. Чәк-чәк белән без дә шундый самаварда чәй кайнатабыз. Сәрия, син 33-нче. Мин 33-нче. 33-нче. Яхшы. Шәп, име? Шәп. Көчле. Менә монда Гөлназ. Син бу чәкчәкләрне үзең пешердең, что ли? Чынлап. Әни белән икебез чәйгә катырып. Рецепты. Ул кызганычка каршы уртаклашмый теге Кунг-фу пандада дигәндәй, анда Особый рецепт. Шуңа, но бик тәмледер дип ышанам. Әйе, бик тәмле. Син 34-нче. А, мин 34. Әйе, 34-нче. Эх, ярыйсы бар, якын дуслары. Өмір бакчамдагы сайрар кошлары. Айдар, Афишаторда. Килеп. Артта Айдар ул 35-нче, чөнки менә нәрсәдер яздыралар. Һәм мин комачауламаска булдым. Хәлләр. Яхшы, син Нормаль, 36. 36. Мин кайттым, әйе, рәхмәт чакырганга. Монда вообще кеше күп, танышлар вообще күп. Танышлар күп. Син ничә танышың очраттың? Әлегә, әлегә син икенче. Ура! Азат белән сөйләшә-сөйләшә мин дүрт кешене ычкындырдым. Хәзер аларны барып эзләп табырга кирәк. Ул Илшат Рәхимбай белән Язгөл иде. Ә калганнары кем икәнен оныттым уже. Айсылу, сәлам. Хәлләр. Бу видеога син 37-нче. Син яңарак килдең? Күптәннән? Ярар, алайса. Ярар, күрешербез. Сәлам, минем бәбкәм. Ул әле яңа Испания якларына йөреп кайтты. Менә күрәсең, аның прям загарыннан күренеп тора ул. Әйе. Син әле кайтып җитмәгән дип уйлаган идем. Мин кайтып җиттем. Испаниядән соң лагерьга барып кайттым. Хәзер Кайсы лагерьда? Инде хәзер дүртенче кердем. Шул лагерьга барып кайттым. Бик ошады. Потому как я тебе помахала. Менә монда Сәйдәнең әнисе һәм кече братишкасы Алим, Алим исеме. Ә абыең? Айдар. Айдар исемле. Һәр көтеп тор, мин искә төшерәм. 39, 40. Сәйдә, син 41-нче. Ярар. Бу вообще яхшы, на самом деле. Кеше күбәйгән саен яхшырак. Шундый матур. Потом же они уже прессуют, да? Син шундый сагындым сезне. Шундый ягымлы бала. Карагыз. Не, обычно не Шундый ягымлы бала. Бу Сәйдәнең әтисе Айрат абый. Абыйсы Айдар. Менә танышыгыз бөтен гаиләсе белән. Сәлам. 42, 43. Бу шундый. Нигина, сәлам. Ничек хәлләр? Әйбәт, менә сатып алдым. Бу нәрсә? Бу Бу хәрәкәт. хәрәкәт уеннары. Әйе. Хәрәкәткә реклама. Әйе. Бу болай ачылмый, кайсы ачыла? Менә хәзер күрсәтәм. Хәзер Нигина безнең 44-нче була. Дилә. Нигина белән Дилә сөйләшеп тора. Мин аларга комаучаламыйм. Нигина 44-нче, Дилә Нигматуллина 45-нче. Скоро 50 була. Ура, ура, ура. Бу безнең диван кафе һәм мин күрәм Илдар Габидуллинны. Сәлам, ничек хәлләр? Кәһвә алучылар бармы? Әллә кешеләр күбрәк су алырга телиме? Татарларның шундый үзенчәлеге бар, алар кызуда да кайнар эчемлекләр эчәләр. Шуңа күрә безнең бүген Аллага шөкер сәүдә бара. Супер, супер. Илдар, син 46-нчы. Мин 46-нчы. Әйе. Ярар. Салават миңа ярдәм итергә булды. Минем 100 таныш тулмаса, мин кешеләр белән таныша Хәзер ике- башларга тиешмен дидем. Әйе, ике Хәзер кеше белән ике таныштырабыз. кеше тулачак, әйе. Әлфия, Марсель, Сәлам. Зиля, Әлфия. Дилә, сәлам. Ура! Ничәнче? 40. 8, 49. 8, 49. 7 һәм 48. 50-гә дә тулмады. Ничә алда берсә булыр. Рәхмәт, Салават. Илназ, сәлам. Сәлам. Сиңа печән базары. Яхшы, әйбәт, сәлам. Сәлам. Үзен төшерәме, безне төшерәме? Безне үзне төшерә, беләсеңме, без монда саныйбыз. Син 49-нчы. Кара 50-гә җитмәгән. 50-гә җитмәдең, инде ничек инде Ничек җитмәдең шулай? 50-гә? Ярар, 49 бик яхшы. 49-нчы кем ул? Әңгәмәшеме? Әйе. Аһа, әйе. Әйе. Шундый хисле музыкага мин 50-нче табышымны көтәм. Бар кеше мине хыялый дип уйный. Уйлый. Уйный. Каян килде инде бу уйный? Уйлый. Чөнки мин ниндидер саннар саныйм. Ә нинди саннар санаганымны аңлатмыйм. 49 кеше булды. Мин ялгышмаганмын дип ышанасым килә. Юкмы, 50-нче кеше ул бит ниндидер прикольный кеше булырга тиеш. 50 ул шундый блатная цифра, ләкин берсе дә килеп чыкмады. Тималар. Әйдәгез карыйк. Һәм беләсезме нәрсә? 50, 51, 52. Юк, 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 тукта. Алай дөрес түгел.